Февраль ае азагында Иске Колатқы районы Яңа Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшләребез Ахметовлар гаиләсе Адрыша Гилман улы һәм Халидә Исмаил кызының бергә гомер кичерүләренә 50 ел тула. Алтын туйлары белән ихлас күңелдән аларны якын гаилә дуслары, күршеләре, Файзуллиннар гаиләсе, Фатих Киямович һәм Халимә Әнвәровна, кызлары Фәния тормыш иптәше Фаил, Гүзәлия тормыш иптәше Рәис, оныклары Наргиза, Альмира һәм Алиночка котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Алтын туй еллар сынавына бирешмәгән, олы мәхәббәтнең чагылышы ул. Ярты гасыр гомер бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет һәм ышаныч кирәк. Кадерлеләребез, күпме юллар үттегез дә, күпме сулар кичтегез. Тормышны да бер мактадыгыз, бер сүктегез. Авыр мизгелләрдә дә бер-берегезгә терәк, бер-берегезгә кирәк булып ярты гасыр яшисез. Сез бер-берегезгә таяныч, тормышка гашык булып, шатланып гомер итә беләсез. Үрнәк булырдай балалар тәрбияләдегез. Тормышның нинди генә авырлыклары булмасын, бирешмәдегез, сынмадыгыз, сыгылмадыгыз. Намуслы хезмәт юлы үттегез. Алдагысы да шатлыклардан, якты, аяз көннәрдән генә торсын. Исәнлек һәм күңел тынычлыгы телибез сезгә, дусларыбыз. Әлеге гаилә белән безне дистәләгән еллар аралашып яшәү бәйле. Гади эшчеләр гаиләсендә туып үскән кешеләр буларак, алар бар гомерләрен колхозда хезмәт итүгә багышладылар. Гомере буе кешеләргә карата ачык, шат йөзлеләр. Безнең Аллага шөкер, дуслык кына түгел, туганлык сыман мөнәсәбәтләр туды дистә еллар эчендә. Бар шатлык та, кайгы да уртак булды. Тату гаиләгә сокланмыйча яшәп булмый. Икесе дә бик тырышалар. Берсе йортта, икенчесе өйдә хуҗа булып, пөхтәлек булдырып гомер кичерәләр. Аш-суга уңган Халидә апабыз пешкән бәлешенә дә, тукмашларына да, кайнар чәенә дә чакырып ала. Рәхмәт аларга шундый булганнары өчен. Алтын туйларына җиткән әлеге матур пар бүген дә яшьлек ямен җуймыйча, үзләре биргән тәрбия җимешләрен татып, бәхетле картлык кичереп яшиләр. Шушы матур тормышларының рәхәтен күреп, тагын да озын-озак гомер итәргә насыйп булсын иде аларга. 50 ел кулга-кул тотынып, пар былбылдай тормыш итәсез. Авыр чакта аумас терәк булып, гомер йомгакларын сүтәсез. Ә без сезгә карап сокланабыз, ихтирамлы сезгә карата. Лаек парларның сез иң гүзәле, сезне күңел шуңа ярата. Безнең өчен пар йолдызлар булып, күңел күгебездә яныгыз. Кайгы сагышларны һич күрмәсен мәрхәмәтле олы җаныгыз. Авырлыклар аша бергә кичеп, шатлыкларны икәү белеп кенә, бар сандугач кебек көн итегез, бер-берегезнең кадерен белеп кенә. Хөрмәтле Адрыша Гилманович һәм Халидә Исмаиловна, алтын туегыз мубарәк булсын. Бәхетле булып алдада яшәгез. Тапшыруда күршеләрегез сайлаган музыкаль бүләк яңгырый. Күзләреңә карап, күрдем синең кайнар хисеңне. Миңа карап назлап елмаясың, сөю белән бизәп кичләрне. Ярат мине димин белеп ярат, үзең теләп ярат син мине.
Сенікі инде бик күптәннән Әйтмәсәм дә инде беләсең